Август Муслим икмәк кабул итү предприятиесе Муслим Минзәле Азнакай районнарында хезмәт күрсәтә. Ул бер юлы 45 мең тонна икмәк сыйдырырга сәләтле. Узган ел предприятие 139 мең тонна икмәк кабул иткән һәм чистарткан. Табигать шарттары бик оңай булмады, авыл хуҗалыгы буенча. Шуңа күрә инде без булган 50 меңнән артык тонна икмәкне җыеп, эшкәртеп, складларга салдык. Күпмесе инде безнең уже бүгенге көндә икмәкләрне сату башланды. Күпмесендер инде кирет хөкүмәт оешмаларга сатабыз, икән сатып алучыларга сатабыз. Бүгенге көндә безнең складларда күбрәк майлы культуралар, рапс һәм кумбагыш сакланышта. Биредә 5 киптерү җайланмасы эшли, шуларның өчесе соңгы елларда кайтарылган. Алар тулысынча автоматлашкан. Аларның егәрлеге югары, шул ук вакытта энергия саклауга корылган. 6.65, 6.85 киптерү җайланмалары сәгатенә 65-85 тонна икмәк киптерергә һәм чистартырга сәләтле. Виста сушилкасы урнаштырылды. Шунда инде беренче эшкәртү, аннан соң семинаны тиешле кондициягә җиткерү планлаштырыла. Инде менә 3нче сезон без анда семина хәзерлибез агрофермага. Монда басудан кайткан икмәкне беренче эшкәртү, калибрлау һәм шулай киптерү урнаштырыла. Шушыннан ук алар аны басуга алып чыгып китәләр, сәсергә кондициягә китерелгән семинаны. Предприятиегә икмәк күчерү өчен GSB погрузчиклары да кайткан. Яңа техниканың чүмечләре телескопикалар 7 метрга кадәр күтәрелә ала. Инвестор дип әйтәбез, Август компаниясе 420 миллионнан артык акча кертте. Предприятияне яңартуга, технологиясын үзгәртүгә. Шул вакыт içендә без 3 яңа сушилка корып, кулланышка тапшырдык. Яңалык буларак безнең территорияда дип әйтергә кирәк инде. Капчыкларда саклау усулы кулланыла. 6 меңнән артык тонна икмәк капчыкларда ята бүгенге көндә, калган икмәкләр складларда ята. Предприятие сәнәгать куркынычы буенча 3нче класслы объект исәпләнә. Биредә даими эштә 75 кеше хезмәт куя. Сезон вакытында эшчеләр саны 100-гә җитә. Җәйге чорда предприятие студентларны да эшкә ала. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе.